Чыннан да бүген красавчик дисәк тә буладыр. Әйе. 1200 кеше арасыннан нәкъ менә аның исеме җиңүче дип игълан ителде. Бәхет кошы тотты, дуслар. Һәм Шул бәхет кошын кулына тапшырыр өчен башта чакырыйк әле. Тагын бер красавчик. Әйе, дуслар, Болгар Ансы радиосының үзебезнең красавчик. Болгар радиосының башкарма директоры һәм продюсеры Баш мөхәррире. Әйе. Каримов. Илфар Индус улы Каримовны көчле алкышлар астында сәхнәбез түренә чакырабыз. Илфар Индусович. Яндекс колонка кулында. Һәм шулай ук җиңүче егетне чакырабыз. Илнур Гайнуллин. Көчле алкышлар, дуслар, Илнур Гайнуллин. Илнур, сине чын күңелдән котлыйбыз бүгенге җиңү белән. Тормышыңда җиңүләр күп булсын, уңышлар юлдаш булсын сиңа һәрвакыт. Һәм инде һәрвакыт Болгар радиосы дулкынында бул. Котлыйбыз сине. Чын күңелдән. Көчле алкышлар, дуслар. Һәм, һәм, һәм истәлеккә фотосурәт кирәк инде бу очракта, әлбәттә, без дә басып фотога төшик әле. Рәхмәт, Илнур. Илнур, туктале, син шатмысың? Шат бик. Көттеңме моны? Менә төймәгә басканда точно җиңәм дип уйладыңмы? Точно шулай дип уйладым. Молодец, һәм шулай булды да. Котлыйбыз тагын бер кат. Тагын җиңүләр булсын тормышыгызда, Илнур әфәнде, бик зур рәхмәт.